Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Соумысыз хөрмәтле радио тыңлаучылар, микрофон алдында Раил Садри. Без барыгызга да исәнлек, саулык, имин тормыш телибез һәм хәерле сәгатьтә булсын дигән изге теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезне 19-нчы гасыр ахыры 20-нчы йөз башы татар музыкасы тарихына багышланган тапшыру тыңларга чакырабыз. Үз тавышларын патефон тәлинкәләрендә яздырып калдырган беренче татар җырчылары, музыкантлары кемнәр алар? Бу мирас кайларда һәм ничек саклана? Бүген аңа мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Менә шушы үтә дә кызыклы сорауларга җавап табу максатыннан без студиябызга кунакка тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтының баш фәнни хезмәткәре Лилия Рамил кызы Габдрәфикованы чакырдык. Әңгәмәбез әлбәттә шушы елларның рухын чагылдырган музыкаль ядкәрләр белән үрелеп барачак. Алдан ук әйтеп куябыз, аларның күпчелеге гасыр башында революциягә кадәр 1904-1912 еллар аралыгында эшләнгән. Еллар үтү белән яңгыраш сыйфаты да начарайган. Шул сәбәпле без аларның фрагментларын гына тәкъдим итәрбез. Әңгәмәбезне 19-нчы гасыр ахыры 20-нчы йөз башында татар музыкасы дигән күренеш турында сөйләшүдән башлыйк. Хәерле көн, Лилия ханым. Исәнмесез, Раил әфәнде. Без сезне үзебезнең студиядә күрүгә бик шат. Чыннан да сез бу теманы тирәнтен өйрәнгән кеше һәм инде әлеге тапшыруга кунак буларак чакыруга да шул йогынты ясады. Нәшир һәм тарихка сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның фикердәше һәм дусты буларак кирип калган Камил Мытыгыйны без җырчы итеп тә беләбез. Паты фирмасы пластинкаларында аның тавышы да сакланган. Камил Мытыгый нәрсәсе белән кызыклы, ул бит әле бик матур дип Коръән укыган кеше буларак та билгеле, ул теге гарәпчә манерада, ул Әл-Азһар дигән мәдрәсәдә укыган бит инде, университетта инде Каирда, һәм шуңа күрә ул ана Коръән укырга өйрәнеп кайткан, гарәпчә матур иттереп, һәм азан әйтүләрне дә яздыртканнар менә шу граммофоннарга, һәм ул анда шундыйрак язмалар да бар инде. Камил Мытыгый тавышын ишетик. Габдулла Тукай шигыренә җырлана торган Кичке азан җыры. Vayron bütün dünya kaldı hayran, acep neden bu kan ve man kitekten eyledi tayran. Yok şol bizlerde birleşmek, yok birge gürleşmek, bir can birden bulup her neş getirni birge sirleşmek. Франция Милли китапханәсе архивында Камил Мытыгый башкарган 10 әсәр саклана дип яза үз мәкаләсендә профессор Идрис Газиев. Аларда башкаручының исеме Камил Мытыгый яки К.А.М. Төхвәтуллин дип күрсәтелгән.
Pata firması tarafından yasalgan arxiv yazmaları Kamil Mıtıgı repertuarında sosyal yönelişteki jırlarının boytaq buluğu turunda söyley. Onun jurnalist hem jırşı bularak grajdanlık pozisiyasını oşıq şağıldıra. Zamandaşlarının isteliklerine qoraganda Kamil Mıtıgı Tıhvatullin uz konsertların Necip Dumavi'nin dünyada şiirini jırlana turgan jırdan başlay. Ul jırşı programmasının uzunçalikli prologuna uğrala. Bu yaşap kelgen sosyal tigisizlik turunda uylanular. Fortepiano akompanimentında bara turgan giymin karakterindagi jırda mındı yollar bar. Biz kelmedik kiterge dünyaga, keldik ömür iterge şul vay dünya. Lakin turmuş guzurga dünyada, kıyın ömür iterge şul vay dünya. Fakat kalgan açık yol dünyada, gidip varıp döndürge şul vay dünya. Gidip varıp döndürge şul vay dünya. Allah birgen himmetsin dünyada, barını paylar aşıdır şul vay dünya. Barını paylar aşıdır şul vay dünya. Bu sebepten adamının dünyada bariyetli maçıdır şul vay dünya. Bariyetli maçıdır şul vay dünya. Fayda mihnet meşakkat dünyada, onda işi başıdır şul vay dünya. Onda işi başıdır şul vay dünya. Hayır satsı kadirsiz dünyada, onda işi yaşıdır şul vay dünya. Onda işi yaşıdır şul vay dünya. Pata firması yazmaları arasında İdris Gaziyev birinci mertebe Kamil Mıtıgı başkaruunda Abdullah Toqay şiirlerini jırlana turgan mıngarşı bilgili bulmagan 4 jırını taba. Biz aldaraqına tınlap ötken Kişki Azan jırın ol 20. asır başında populyar bulgan Şakirtler jırı köyüne salıp başkara. Bu şiirini Abdullah Toqay 1906 yılda yaza. Mağlum ki bu şiirinde şair Tatar tarixinin oyanışlı sahifeleri turunda uylana. Tatarlarının ayrımlığı turunda fikir yırtıp ol yok şul bizlerde birleşmek, yok birge gürleşmek dip uftana. Eserini birinci bulup başkargan Kamil Mıtıgı, onun tiren işteligin, felsefi yönelişin, halkının kileşegi bilen bırşılığın aşıp bire. Jırşının berxit bariton tavışı, Abdullah Toqay şiirinin işteligin tağında küçeyte düşe dip yaza, bu haqda professor ham ko'rinakli jırşı İdris Gaziyev. Mağlum ki, Kamil Mıtıgı Tıhvatullin o'z jırların ol zamanda populyar bulgan Rus jırları, biyuleri hem başka halklarının kuylarına başkara. Şiit çıganaklar kuyların özleştirүүнең ayrım alganda Krakowiak biyuning intonatsiyalarin hem ritmlarin faydalanуның oşıq misali bulup, tutsa Meskevler yoqan jırı tura. Әйтергә кирәк, Габдулла Тукайның кара реакцияның иң кызган чагында 1908 елда язылган «Tutsa Мәскәүләр якаң» дигән сатирик шигыре бары тик 1911 елда күп санлы редакцияләүләрдән соң гына басылып чыккан. Камил Мыtıгы Tıhватуллин бу җырны бик күпкә алдан бөтен ил буйлап гастрольләр вакытында концертларда башкарган һәм хәтта аны граммофон пластинкасына да яздырткан. Pata firması tarafından yasalgan yazmalar arasında Kamil Tıhvatullin tarafından başkarılgan Мәгъшукама деген jır da ихтибарга лайык. Abdullah Toqayның 1906 елда язылган Хур кызына деген шигырен Камил Мыtıгы Михаил Глинканың Рустан и Людмила операсы музыкасына салып башкара. Мәгъшукама jырында jырчы Камил Мыtıгы Михаил Глинка музыкасының нәзакәтле көнчыгыш колоритын һәм Абдулlah Toqayның мәхәббәт лирикасын тоташтыра алган. Agar koynamda korsam ben gözüngeni, agar koynamda korsam ben gözüngeni, görürüm ay yüzünde öz yüzümünü, görürüm ay yüzünde öz yüzümünü. Belamindi beni maftun edersen, belamindi beni maftun edersen, siharlarsan beni yaftun edersen,
Alarsan bani abduni tarsan Yarman min seni darik yarman Yarman min seni darik yarman Yara taraman yanaraman daki yarman Yara taraman yanaraman daki yarman Sanın her ber tuzang dar canğa rahat Sanın her ber tuzang dar canğa rahat İdar dar her tuzangdan istirahat İdar dar her tuzangdan istirahat Pati firması yazmaları yardımında birinci tapqır Kamil Mıtıgı Tıhvatulin başqaruunda Abdullah Toqayning Par ad şiirini yazılgan jirni eshitish mumkinligi tuva. Maqala avtori İdris G'aziyev bilan shaxsiy angamada tanilgan g'alim Raul Utabay Karami Abdullah Toqayning tanilgan shiirini birinchi bo'lib Kamil Mıtıgı Tıhvatullinkiga solganini aytdi. So'ngroq ul populyar jirga o'rila, ammo xalq orasida yashay turgan Par ad jiri varianti Kamil Mıtıgı boshqaruvida Pati diskisindagi jir yozmasidan ayrila. Bu yozmasha biz jirning g'arusi ritmikasini qo'llanib yasalgan original avtorlik varianti turida fikr yurita olamiz. Bu kuyga iksiz shiksiz harakat biri, ishsiz qirisiz yo'l kartinasini tudira, aytirsinglar ondan otlar shabab yeri. Vaqtlar o'zi bilan jirning ritmik strukturasi o'zgarish kechira, g'adilashtirila ham hozir xalqda ikki lushli ko'lamda boshqarila. Hozir shu yozmani tinglaylik. Çektirip Par ad qazanğa doktori gittim qarab Çaptıra atlarını koşar soqalab da tarqalab Kişidi şadlıq bilen naran çaçıp ay yaltırı İskan akıran jil bilen yaprak ağaçlar qaldırı Her taraftan oy miňa dik allani jarly oky Narsadan dar köz elengen hem tamam baskan yoky Her zaman açsam gözem bir türlü yat-yatkar görem Ah bunindi ayrılı ömrümde bir tapkar görem Bir savaş kildi kulakıga yankıradı bir zaman Dar şeker gittik kazanğa aldığımızda bit kazan Bu savaş bik açtı köngülüm şatlığımdan can yana Hayda şap koşur kazanğa atların konanana Ayta irtemgi namazga bik motor mangli azan Ay kazan darsi kazan mangli kazan nurli kazan Yozmalar arasında Selim Babay degan jir yozmasi ayrim o'rin olib tura. 20-asr boshidagi populyar bayit Kamil Mıtıgı Tıhvatulin boshqaruvida ayrushi ixlos yong'iri. Jirshi o'tgan umr, qayg'u hasratlar turida silovchi Selim qort obrazina kira. Shunisi qiziq, bu bayit motivi tura-bora xalq orasida yangi tekst Abdullah Toqayning Tuğan til shi'ri bilan jirlana boshlay. Bizning kunlarda butun dunyo tatarlari yashav o'rnini qaramisha Tuğan tilni tatar xalqining o'zinchalikli gimni deb sanaylar. Kamil Mıtıgı
Mıtıgı yazmasında Selim Babay beyitinden bir fragment işitik. Ay kaya ol çünkü bizde kaptırılar bari ama düşmanlar bağımlar tutkular bari ama düşmanlar bağımlar tutkular bari. Zamanca hariye kadar aradu dişleriyle onda oyunlar gülüler sigarüler bari onda oyunlar gülüler sigarüler bari. Татар хатын-кызының җәмгыятьтәге хәле җырчы гражданин Камил Мытыгый Төхвәтуллина дулкынландырган тагын бер мәсьәлә дип яза Идрис Газиев. Башкаручы татар кызларын тәрбияләү һәм аларга белем бирү проблемасына кагыла. Заман таләпләренә җавап бирмәгән гамәлдәге системаны тәнкыйтьли. Булар барсы да татар кызларының тормыш шартлары киләчәккә карата борчылулар белән сугарылган кызлар хәле җырында чагылыш тапкан. Җырчының улы Хәмид Камил улы Төхвәтуллин әйтүенчә, әлеге җырның авторы Камил Мытыгый Төхвәтуллин үзе. Безнең хәлләр кызганыч, һәршәмәз булганыч, бу хәлләрнең эчендә кызлар хәли кызганыч, бу хәлләрнең эчендә кызлар хәли кызганыч. Bişaralar ustalar, 4-5 yaşka ciddalar, şundan songi hallarda kızlar hali kızganar. Şundan songi hallarda kızlar hali kızganar. Паты фирмасы вәкилләре тарафыннан Камил Мытыгый башкаруында язып алынган Акча җыры бүгендә актуаль. Аның шигырь авторы билгесез. Җырчы матди байлыкка, акчага табынучыларны гаепли. Камил Мытыгый Төхвәтуллин башкаруында теләсә нинди юл белән еш кына чит кешеләрнең күз яшьләрен һәм канын түгеп байырга омтылучы комсыз кешеләргә карата кискен тәнкыйть яңгырый. Сүзнең йогынтысы җырның музыкасыз башкарылуына күрә тагындай көчәя. Камил Мытыгый бу җырында татарларның традицион музыкаль культурасы өчен хас булган көйләп китап уку кебек юнәлешкә мөрәҗәгать итә. Бу мисал граммофон тәлинкәсендә сакланган бердән-бер уникаль үрнәк булып тора дип яза Камил Мытыгыйның Паты фирмасы тарафыннан язып алынган язмаларын җентекләп тикшергән галим һәм аның репертуарын яңадан торгызган күренекле җырчыбыз Идрис Газиев. Әлеге язмаларны анализлау безгә Камил Мытыгыйны 20нче гасыр башында татар җәмгыятен борчыган көнүзәк темалар белән яшәгән, иҗат иткән җырчы гражданин итеп күз алырга ярдәм итә. Ул граммофон язмалары аша шул чорның актуаль проблемаларын тыңлаучыларга җиткерү мөмкинлеген таба. Булар барсы да 20нче гасыр башы татар мәдәнияте тарихында якты из калдырган кабатланмас татар җырчысы Камил Мытыгый Төхвәтуллин иҗатны яңаша карарга мөмкинлек бирә. Ey akça senin halen bela taraf, buldaklıyla kabili serip kıylat. Hitap kılsam mutlaka akça deyip, takvip olmaz ganidarım senin için. Her bir narsa seni iske taşıradır. Her bir narsa sana barıp dıraladır. Sindim başka eşni kılmak hiç bulmaydır. Her hareket, her fılkını senin için. Satışçılar, kibetçiler, karvançılar, senin işe kabarga hiç bilmiler. Gönlünü yıklamayan sinetliler, bir çok meşakkat yüklerler sürüşen. Sofırlar hem kutsuzlar kutsilenir, aksaklar ayaksızlar ayaklanır.
Senin için köp canlar kurban bulur, kanlar ağar, yaşlar ağır senin için. Hürmetli radyo dinləyicilər, siz 20-ci əsr başında yasalğan birinci Tatar patifon təlinkeləri tarixinə bağışlanğan topşırığı dinlədiniz. Onda tarix fənləri doktoru, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyası, Şəxabəddin Mərcəni ismindəki Tarix İnstitutunun baş fənni xidmətkarı Liliya Ramil qızı Əbdürəfiqova qatnaşdı. Topşırıqda şulay uq Tataristanның һәм Башкортстанның халык артисты, профессор, республикабызның Габдулла ismindəki dövlət pремиясы лауреаты İdris Ғазиевның татар телендәге беренче граммофон пластинкаларына багышланган фәнни мәкаләләреннән үзекләре файдаланылды. Тапшыруыбызны Франциянең Паты фирмасы тарафыннан 1912 елда Казанда язып алынган язмалар бизәде. Алар Франциянең милли китапханәсе архивында саклана һәм аны интернет аша һәркем тыңлый ала. Тапшыруны Раил Садри әзерләде һәм алып барды. Режиссеры Рамил Хидиятулла, тавыш операторы Гөлүсә Жаббар. Тарих фәннәре докторы Лилия Рамил кызы Әбдерәфикова белән граммофон тәлинкәләренә тавышларын яздырып калган беренче татар башкаручылары исемнәрен барлауны тапшыруыбызның киләсе чыгарылышларында дәвам итәрбез.